Уларның төп сыгышы, әлбиттә, ялусының туган яктарыннан. Күгәрсен районы халкы өчен бу үзе бер горурлык. Улар ялусыны һәр сак хагынып көтеп ала. Әйтерһеңгә кәмһетелгәннәр, олы ыек буенда, емеш романдарының онытылгысыз геройдары каршы ала ил инәһе Зәйнәп Биишеваны. Каршы алучылар һәм кунактар арасында район советы рәисе Венер Абнабыловты, Худайбердин исемендәге колхоз җитәкчесе Рәшит Абдрахмановты, район газетаһы мөхәррире Вали Баймуратовты, Зәйнәп Биишеваның уртанчы улы Тельман һәм язучы Раил Байбулатовты күрәбез. Егәрле, талантлы кешеләр ифрат күп бында. Шуларның береһе ошо ерләрдә сынығып үскән, Донбасста шахтер булып хөрмәт яулаган Гыният Алламуратов. Ул бына тигән балта остаһы, һәвәскәр рәссам да. Уның һүрәтләре үдәк матбугатта ла ташка басылып сыкты. Якташтары уның һүрәтләр күргәзмәһен кинәнеп карады. Адаба кешеләрде үт ягына йыйып, бер курга туплап, һаумыгыз авылдаштар дигән үденсәлекле байрамда үткәрелә. Бу юлы ул Юлдыбайда, олы ыек буенда үткәрелде. Уны авылдың хөрмәтле ахһакалы Гыйбадулла Муллабаев асып ебәрде. Байрамга Зәйнәп Биишеваның кайтып төшүе угата мәртәбә итәне. Арты яше төрле ярыштарда, бәйгеләрдә, яр бөюләрдә һәр бирмәскә тырышты. Кем үз дөньяһын матур итеп алып бара, уларга ла бүләктәр тапшырылды. Адактан бик һәйбәт концерт куелды. Уны әзерләүгә авыл клубы мөдире, оста бейүсе Лира Миңнебаева күп таһыллык кылган. Элек күк егеттәр, арап туйгыһыз хылыу кызлар Зәйнәп Биишеваның геройдарын емеш менән байрастарды хәтерләтте. Бына шулай халык арасында яшәп, уның кайгыларын,
шатлыктарын уртаклашып, ижад өчен көч-куәт ала язучы. Халыкта кулымдан куан дигән хуй бар. Бұл хуйда Юлдыбай авылының бар өстендә казан кайнатыр, егәрле катын кызларны карата ла авыз тултырып әйтеп була. Ошо байрамга улар әзерләгән аш-һыу, төрле ризык телеңдә йотырлык иде. Кымыз да, курылган ит тә, биш бармак та, башкорт көнкүрешенә һәр сактала шулай дан яулай бит ул.